Исәнмесез. Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары үз эшен дәвам итә. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Хәрбиләр өчен яңа ярдәм. Стараемся для ребят, чтобы скорее победа пришла. Автомунча һәм гуманитар ярдәм янәдән махсус хәрби операция зонасына китәргә әзер. Бары тик кодны әйтергә кирәк. Позвонил еще один номер. Тот представился и сказал, что сейчас у вас заблокируется все. Алдауның яңа юллары гражданнарга үз акчаларын ничек саклап калырга. 600 баш сыер һәм 16 тонна сөт. Былай кешегә бөлсәң, средний зарплата 43 мең. Заманча сөт комплексы нинди булырга тиеш? Бер мәктәпкә 2 чыгарылыш сыйныф укучысы. Эти девочки, несмотря на то, что их только двое, очень старательные, активные. Балалар саны аз булган мәктәпләрдә ничек укыталар һәм алар имтиханнарга әзерме? Тышкы яктан гади машина, эчке яктан исә чепчен мунча. Сугышчан кардәшлек оешмасы хәрбиләр өчен янәдән могҗиза техника төзеде. Бу инде алар тарафыннан ясалучы 7нче автомунча. Бу турыда тулырак мәгълүмат киләсе язмада. Баня топится вот отсюда. Это дымоход. Мы ее уже протапливали, дым пускали, испытали эту баню уже. Для удобства ребят просто отсюда будут топить, и все тепло будет выходить туда, помывочно. Ишке яктан карасаң, биредә барысы да гадәти мунчадагы кебек төзелгән. Юыну, киенү, шишенү эшләре һәм әлбәттә үз әйберләрен юар өчен аерым бер зона. Моның өчен кер юу машинасы да урнаштырылган. Здесь в бане мы заказывали вот один бак на 130 литров. Без 30 литрлы, 150 литрлы бакларга заказ бирдек. Монда мич урнаштырылган. Ә монда ташлар салыначак. Шулай ук мичләрдә салкын су өчен краннар да бар. Кайнар су өчен дә урнаштырдык. Барысы да эшли, менә бу егетләр өчен юыну урны булачак. Тәгәрмәчле мунча төзү идеясы 2 ел элек барлыкка килгән. Шул вакытта ярдәм итәргә битараф булмаучылар яхшы мунча өчен кирәк булганның барысын да машинага ничек урнаштырырга икәнлеге турында уйлый башлый. Ә нәтиҗә исә барлык өметләрне аклап әйбәт килеп чыга. Ә җылылык озакка саклансын өчен аерым эш башкарылган. Эта баня у нас получается термобудка, она сама по себе была утепленная. Бу мунча термобудка, ул электән җылытылган иде. Термобудканы барлык кешеләрдә нәрсә икәнен күз алдына китерә. Анда пенопласт бар, без бары тик аның эченә фольга куеп тышладык. Машинаны төзекләндерү һәм аннан мунча ясау өчен волонтерларга шактый көч һәм акча кирәк булган. Ләкин мондый игелекле эшне башкарып чыгуда ярдәм итүчеләр дә табылган. Данную машину мы нашли по интернету, в общем. Бу машинаны без интернеттан таптык. Казан шәһәрендә транспортны сату турында игълан чыкты. Сөйләшүләр башладык. Аннан хуҗасы белән шәхсән күрешеп сөйләшергә булдык. Һәм менә машина безгә бушлай диярлек эләкте дисәк тә була. Әлеге мунча үзе генә китмәячәк. Бу рейс аеруча кадерле. Алгы сызыкка шулай ук битараф булмаучылар көче белән алынган Урал мотоциклы да җибәрелә. В Кукмаре у нас есть мотоклуб. Вот они нам позвонили. Кукмара мотоклубы безнең оешма белән элемтәгә чыкты. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә булган уллары өчен аның әти-әнисе шушы мотоциклны бирде. Ул шулай ук автомунча эшенә кертелеп хәрбигә китәчәк. Тәгәрмәчле мунча алгы сызыкка егетләр янына барырга әзер. Традиция буенча ул азык-төлек, беренчел кирәк-яраклар, медикаментлар белән тутырыла. Гомумән кирәк булганның барысын да сыйдырырга тырышалар. Юл чыннан да ерак һәм көтелмәгән хәлләргә бой булачак. Ләкин машина йөртүчеләр кыйммәтле йөкне бер-бөтен итеп алып барып җиткерәчәкләренә ышаналар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Ай сайын диярлек мошенниклар алдауның яңа юлларын уйлап табалар. Яңа төр хәзер инде дәүләт хезмәтләре порталы белән бәйле. Алдаучылар кулына ничек эләкмәскә һәм алданган чиракта кемгә мөрәҗәгать итәргә. Бу турыда Миләүшә Хаҗиева материалында. Когда-нибудь слышали про такие пути обмана, может быть? Ну, слышал, как не слышал. Повелся. Телефон мошенниклары дәүләт хезмәтләре порталына да барып җитте. Әлеге эш ничек башкарыла соң? Иң элек телефонга, аккаунтка мөһим мәгълүмат җибәреләчәк дигән хәбәр килә. Аны уку өчен җибәрелгән кодны әйтүне сорыйлар. Әгәр гражданнар бу кушкан эшләрне башкарсалар, мошенниклар бу кешеләрнең шәхси мәгълүматын куллана алачаклар. Кайбер кешеләргә безнең илдән экономикасын җимерергә кирәк инде. Безнең илдә паника кузгатырга кирәк, шул сәбәпле инде бездә терактлар булдырыла. Инде кайбер кешеләр шуларга ияреп, шул терактларга ияреп инде артык каты бдительность дип әйтмәс идем инде, ниндидер булмаган, тузга язмаган әйберләрне
сөйләп, шуны төрле мессенджерларга җибәрәләр, үзләренең группаларына җибәрәләр. Инде ул үзегез беләсез, мозаика шикелле җыела, халыкка булмаган әйберне җиткерәләр. Инде бу безнең халык арасында паника куптара. Кызының уяулыгы аркасында әлеге гражданин акчаларын саклап калып, мошенниклар тузагына эләкми кала. Полиция хезмәткәрләре әйтүенчә, алданмый калган очраклар сирәк була. Кешеләр күп очракта акчаларын югалталар. Ехал на машине, позвонил оператор Билайна. Машинада барганда кәрәзле телефон операторы шалтыратты. Ул миңа тиздән минем сим-картымны блокировать итәләр дип сөйләде. Аннары ул 4 санлы сан киләчәген әйтте. Аңа җибәрергә кушты һәм мин җибәрдем. Шуннан соң аралашуны дәвам иттек. Кызым кайткач кына мин дәүләт хезмәтләре порталына кереп булмаганын аңладым. Мошенник үзен банк хезмәткәре, полиция, юрист, табиб буларак таныштыра ала. Соңгы вакытта күп баскычлы схемалар кулланыла. Бер юлы берничә кеше спектакль уйнап шалтырата ала. Әгәр алдакчылар сезнең исемгә кредит алырга өлгергән икән, тиз арада полицияга барып гариза язарга кирәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Мәмәшир авылындагы сөт комплексы нибары 7 ай элек кенә үз эшен башлап җибәргән. Бүген биредә 25 кеше эшли. Һәм алар барысы да якындагы авыллардан. Сөт фермасында нинди шартлар тудырылган һәм монда эшләү авырмы юкмы икәнен хезмәттәшем белде. Розалия Җиһаншинага бүгенге көндә 62 яшь. Ул 20 елга якын фермада эшләгән. Соңыннан күпмедер вакыт почтальон булып торган. Хәзер Розалия ханым сөт комплексында савымчы. Үзе әйтеп киткәнчә, биредә эшләү авыр түгел. Иң мөһиме чисталыкны сакларга кирәк. Бөтен җирләрдә хәзер юл тотыштырабыз, бөтен җирне чиста итәбез, стеналарны юабыз, бөтен җирне җиштырабыз. Сыерлар кергәнче идеаль чисталык була. Бош ветеринария табибы Илнур Исхаков бу өлкәдә инде 10 елдан артык эшли. Сөт комплексына эшкә ул ачылганнан соң ук урнаша. Хәзер аның үзенең 2 ярдәмчесе дә бар. Иң беренчесе менә шу сыерларның сакланышын тәэмин итү. Аларның ширләмәвен, һәрберсен контрольдә тотып, һәрберсе ашымы, эчәме, һәрберсен тәртипләп тору. Сөт комплексында бүгенге көндә 600-гә якын сыер исәпләнә. Аларның яртысыннан артыгы савым залында. Бер тәүлек эчендә биредә 16 тонна сөт җитештерелә. Территорияның гомуми мәйданы 8 гектарны тәшкил итә, ләкин монда теләгән һәркем дә керә алмый. Территория бешәйләндереп алынган, техниканы кертмибез. Шуны шлагбаум куйдык яңалап тора. Аңарсы безнең үзебезнең самодельный шлагбаум тора изокта. Техника кірәсі болса мәжбүрі, кіріп басалар, бір кішіндей 5 турист келмей, кіріп тұралар шында, дезинфекциялап, жин септіріп, шуайтып кіртәріз. Бүгенге көндә әлеге территорияда төзелеш эшләре алып барыла. Киләчәктә монда тагын бер комплекс барлыкка киләчәк. Ул 600 баш мөгезле эре терлеккә исәпләнәчәк. Димәк, сөт комплексына тагын яңа эшче көчләр кирәк була. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. 11-нче сыйныф укучыларының имтиханнарга әзерлекләре дәвам итә. Быел Кукмара районында төрле юнәлешләр буенча бердәм дәүләт имтиханын 176 укучы тапшырачак. Ә Мәшкәрә авылы мәктәбендә быел нибары 2 чыгарылыш укучысы бар. Аларның берсе белән якыннан Миләүшә Хаҗиева аралашты. Иң беренче әйтеп кирәк мономеры углеводларның нәрсә була инде? Тиздән мәктәпне тәмамлаячак Зәлия Шәмсетдинова химия фәне буенча биремнәрне хәзер инде җиңел генә башкарып чыга. Тормышларындагы беренче имтиханга ул һәм аның сыйныфташы берничә ел дәвамында әзерләнгәннәр. Я стараюсь сконцентрироваться. Мин игътибарымны бер эшкә генә юнәлтеп, берничә вариантны гына эшләргә тырышам. Мәсәлән, төрле фәннән биремнәрне төрле көнне башкарам. Зәлиянең планнарында Казан медицина көллиятенә керү. Төп фәннәр буенча бердәм дәүләт имтиханыннан тыш, аңа химия һәм биология буенча белемнәрен тикшерергә туры киләчәк. Буш вакытның күп өлешен ул әзерлеккә багышлый. Зәлия билгеләп үткәнчә, сынауларны җиңәр өчен азрак борчылырга һәм күбрәк ял итәргә кирәк. Стараюсь успокоить себя. Мин үземне тынычландырырга тырышам, һәм имтиханны әйбәт тапшырачакмын дип үземне әзерлим. Без беренчесе дә соңгысы да түгел бит. Юкка гына әйтмәгәннәр. Барысы да имтихан тапшыра һәм монда куркыныч әйбер юк. Чыгарылыш сыйныф укучысы билгеләп үткәнчә, соңгы еллар тиз узган. 11 ел укыган дәвердә мәктәп белән бәйле истәлекләр дә күп сакланган. Зәлия бүгендә белем йортына беренче адымнарын атлаган көнне аеруча җылылык белән искә ала. Я пришла на
1 сентября со своей мамой. 1 сентябрьга әнием белән килдем. Барысы да матур, ак бантиклардан чәчәкләр тотканнар иде. Мин моның ничек булганын, беренче укытучыбызның безне ничек каршы алганын бүгенгедәй хәтерлим. Авыл мәктәбе бүгенге көндә 400-дән артык укучыга исәпләнгән, әмма хәзерге вакытта биредә 72 укучы гына белем ала. Быел исә 11 сыйныфны бары тик 2 укучы гына тәмамлый. Укучылар дефициты әлбәттә педагогларны борчый, әмма алар шулай ук моның уңай якларын да күрергә тырышалар. 2 ученицы в классе, мне кажется, это огромный плюс. Сыйныфта 2 генә укучы булу бер яктан балаларның үзләренә дә укытучыга да уңайлы дип уйлыйм. Бу индивидуаль укыту буларак кабул ителә. Белем бирүдә сыйфатлырак булачак. Укытучылар әйтүенчә, сыйныфта күпме генә бала укыса да чыгарылыш бәйрәмнәре һәрберсе өчен дә узачак. Димәк, беркем дә игътибарсыз калмаячак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Алдагы минутларда яшәеш һәм дин тапшыруын карарга унытмагыз. Мин Алмаз Ярмиев сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Assalamu alaykum hörmətli tamaşaçılar, din qardaşlarыбыз. Assalamu alaykum hörmətli Rədif Həzrət. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгенге көндә күп кенә илләрдә экстремистик идеология белән актив рәвештә көрәш алып барыла. Рәдиф хәзрәт, әлеге күренешкә ислам динендә караш нинди? Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ тәгалә хәмд сәнәләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва шәрифәләр булсын. Иң беренче экстремизм дигән сүзгә инде тукталып китәсем килә. Экстремизм, кем ул экстремист? Ул тәртип бозучы. Экстремизм димәк инде тәртипнең бозылуы килеп чыга, шулай бит. Шуңа да дин дигән сүзне карасак, дин ул тәртип. Һәм тәртип белән тәртип бозу димәк инде капма-каршы мәгънәләрне ала, шулай бит. Шуңа да нинди генә дөньяда тәртип бозылу булмасын, димәк, ул инде экстремизм килеп чыга. Хәтта юлда барганда да кай вакыт барам, шулай һәм күрәм юл хәрәкәтен, мәсәлән, инде җәяүләр өчен чыгу юлы бар, шулай бит, аны үтеп китәсең, дигәндә чөт кенә баргач, бераз гына баргач, кай берәүләр инде юлга йөгереп чыгалар, машина алдыннан һәм йөгереп үтәргә телиләр. Ничектер, ихтыярсыздан үземнең авызымнан чыгып китә. Кара, бу бит экстремист дип. Ягъни ул кем? Ул тәртип бозды, шулай бит. Ягъни тәртипне бозды. Кем генә булмасын, ничек кенә тәртип бозмасын, ул зыян сала иң беренче үзенә, икенче җәмгыятькә, әйләнә-тирәгә. Ягъни инде әгәр дә без әйтәбез икән, дини экстремизм тәртипле тәртипсезлек килеп чыга. Ягъни тәртипле тәртипсезлек ул була алмый. Шуңа күрә дини экстремизм ул була алмый. Әгәр дә кеше дини икән, әгәр дә ул тәртипле булып яши икән, димәк ул инде тәртипне бозарганың хакы юк. Ә монда әгәр дә кайсыдыр милләткә бәйлибез икән, мәсәлән, димәк, таҗик милләте монда, Дагестан милләтеме, Чеченме һәм башкалар, һәркем әлбәттә үз милләтен яхшы итеп күрсәтергә тырыша, ләкин һәрбер милләттә, һәрбер гаиләдә кай вакыт инде кимчелекләр булырга мөмкин. Шуңа күрә монда да әгәр дә без әйтәбез икән, бу милләт ул шушында, юк, алай түгел. Ул милләтнең күренекле шәхесләре бар, ул милләтнең күренекле уллары бар, кызлары бар, алар зур хезмәт куйган, алар җәмгыятькә файдага күп эшләр эшләгән, анда табиблар да бар, анда мөгаллимнәр дә бар, анда зур шәхесләр дә бар, мәсәлән, кемнеңдер шушы милләттән инде эшәкелек кылу өчен без бөтен милләтне ямсызларга тиеш түгел. Шуңа күрә экстремизм дип әйтәбез икән, тәртипсезлекне без иң беренче планга куеп, аңа каршы көрәшәбез дип әйтәбез икән, анда димәк милләт тә, дин дә
бер нинди дә кагылышсыз булган шушы тәртип бозучыларга каршы безнең көрәш булырга тиеш. Монда инде экстремизмга каршы көрәш игълан итәбез икән, димәк без тулысынча тәртипсезлеккә каршы көрәшергә тиеш. Әдәп, әхлак ул инде җәмгыятьтә өлкәннәрдән, акыл ияләреннән, галимнәрдән, укытучылардан, остазлардан тарала. Шуңа да Лухман Хакимның бер сүзе бар: әдәпкә кайдан өйрәндең дигәч, әдәпсезләргә. Шуңа күрә без бүген күрдек икән кайдадыр экстремизмны, без үзебез дә, үзебезнең балаларыбызга да һәм гомумән җәмгыятькә без инде прививка куярга тиеш, ягъни аларга инде вакцина ясарга тиеш. Нәрсә дип, менә булай ярамый. Күрдегезме, ничек начар, күпме кеше һәлак булды, күпме зыян күрелде, күпме кешеләр хаксызга рәнҗетелде. Әгәр дә моны алга таба ашыйбыз икән, мәсәлән, бу безнең җәмгыятебезгә файда китермәячәк. Шуңа күрә менә бу моментларны инде без белергә, аңларга һәм дөрес итеп моңа җәмгыятьне тәрбияләргә тиеш. Әгәр дә җәмгыять шушы хәләткә дөрес реакция бирә белсә, ул вакытта димәк инде без максатыбызга ирешкән булабыз. Һәм нинди генә экстремистик күренеш була икән, мәсәлән, димәк аңа инде кешедә дөрес җавап булырга тиеш, дөрес аңа инде караш булырга тиеш. Менә мондай булганда җәмгыять төзек була, Аллаһ бирсә. Әңгәмәбез өчен зур рәхмәт сезгә, Рәдиф хәзрәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Аллаһның рәхмәте булсын үзегезгә. Хәерле хезмәтләр, хәерле эшләр булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.